Хәзер Симәкәй, кайда юлланабыз? Һава батшалыгына. Һолоудар янынамы? Их, алтын балык усраһа, белер инем нимә һорарга. Күпләп белдеме? Киттек. Хәттәр генә, вәтчәп. Һава дөньяһы бик серле ул, Арыслан. Без белмәгән әллә күпме сер хакына бында. Карале. Зарыктырма Симәкәй, һөйләй һал. Тау тормыш рәссамдары һау астында нимә барлыгын күз алдына килтермәгән. Шуға ла һауда тереклек итүче ян ияләрен төшермәгән улар. Балык ашамагандармыни? Балык дигәнме? Уга айрым урын бирелгән хынлы сәнгатьтә. Иң тәүге балык хүрәте Афинаның милли музеенда һаклана. Безнең эрага тиклем 16-нчы буатта эшләнгән фрескалар хүрәтләнгән ул. Карале, 2 бау балык тоткан малай төшерелгән унда. Қалай кызык? Беләһеңме, балык Кытай живописының иң төп символы. Балык Кытайса бәхет дигән мәгънәне аңлата. Шуға балыктарны күпләп үсетәләр унда. Бигрәк тә алтын балыкты. Рәссамдар иһә балык хүрәтен эшләүгә нык игътибар итә. Элек-электән балыкты улар дөге кагыдына туш менән төшергән. Бик үзенчәлекле хүрәт килеп сыган. Карале. Беләһеңме, Арыслан, алтын балык турында иң тәүге мәгълүматлар да Кытайда табылган. Безнең эрага тиклем 6-нчы буатта ук бай кешеләрнең гаилә йортларында балык хүрәте төшерелгән булган. Шуға ла Кытай халкы балыкты нык ихтирам итә. Әйттем һүз, алтын балыкты мин дә үземнең усымда гына йөрөтер инем. Беләм инде, беләм. Алтын балыктан бөтә теләгеңде лә үтәтер инең. Шуға ла ул һинең кулыңа эләкмәй. Һин әле Шулай ди һин инде. Хәзер бер ау балык тоттым әй. Так. Карайык әле, ниндәй балыктар эләкте икән? ау менән балык тотырга ярамай Симәкәй. Кем тота? Кайда? Нимә юкты һөйләйһең? Яшь рәссамдардан килгән балыктарҙы һөҙҙөм. Күрмәйһеңме ни? Қалай күп балык, кайдан тоттың? Башҡортостандың Ҡыҙыл йылғаһынан. Әбйәлилдәнме ни? Эйе, тап шулай. Әбйәлилдең яшь рәссамдары балык тоторға әүәҫ икән. Бөтә балыктары ла шәп. Ҡайһы берҙәрен танымайым да хатта. Так. Ҡарайыҡ әле. Иң беренсе ниндәй балык итеп килә ул? Алтын балык. Алина Галимованыҡы. Пластилиндан эшләнгән. Ысын һымаҡ та ул. Ҡанаттары, тәңкәләре ҡалай оҫта әүәләнгән. Миңә оҡшаны. Так. Быныһы ниндәй балыҡ тағы? Танымайымсы. Ландыш Ғүмәрова был балыҡтың исемен беләлер моғайын. Үҙе эшләгән бит. Тәңкәләрен ҡарағыҙ әле. Ҡалай ҡыҙыҡ әүәләгән. Ивет. Был ниндәй балыҡ һуң әле? Уныһын балыҡсы малай үҙе генә белә. Миңә ҡалһа, табан балығына оҡшаған. Пластинография техникаһын ныҡ яҡшы үҙләштергән Дмитрий. Миңә оҡшаны. Тағы ла бер алтын балыҡ. Ул кемдең теләген үтәресен ниҙә икән? Беләм. Алинаныҡын. Пластилинды оҫта әүәләгән ул. Ана бит, балыҡтың тәңкәләре семәрле генә. Миңә оҡшаны. Розалия Әхмәтованың балығы сабаҡ шикелле. Әллә яңылышаммы? Йәтеш кенә, һары ғына. Тәңкәләре урынына ҡалай матур биҙәктәр эшләгән. Ивет. Арыҫлан, һиңә ниндәй балыҡ оҡшай? Ҡыҙыл балыҡ яратам. Һаман тойманыңмы ни? Балыҡтан туялармы ни? Аңлашылды. Әлегә еңеүсене билдәләй алмаясаҡһың. Тағы ла әҙерәк балыҡ ашатырға тура килер моғайын. Ниндәй балыҡ? Барғас күрерһең. Киттек, ҡыҙҙырылғаны ла, бешкәне лә булыр. Һаумыһығыҙ, Әмир ағай. Рәхмәт, Арыҫлан. Сәмәрҙә хәлдәр нисек? Бөтәһе лә яҡшы. Симәкәй ҡайҙа? Симәкәй балыҡ ҡора, ә миңә балыҡ сирен асыҡларға ҡушты. Охо, ҡалай ҙур балыҡ. Һеҙҙекеме? Эйе. Был минең бәләкәстән минең төшөмә кергән шундай бер ҙур балыҡ. Мин бәләкәс саҡтан атта һыбай йөрөп үҫкән малай бер ваҡыт шундай балыҡты ауыҙлыҡлап, егеп йөрөгәнем мәлем төшөмә инде. Бәләкәстән уйлап ҡуйғайным, ҙурайһам, һүрәт эшләй белһәм, шуны һүрәт итеп эшләп ҡуйһам, нисек булыр икән тип. Мына эшләп ҡараным, нисек булғандыр инде. Мына һинең алдыңда бер 7-8 йәшлек малай, ул серле ҙур балыҡты ауыҙлыҡлап
егіп алған, өзінің бәлкім ол уйларын, хыялдарын еккен хынақ етіп та аңларға мөмкин. Сөнки балық һәр иҗади кеше өчен, һәр рәссам өчен фәлсәфәви йөкмәткеле символ булып тора. Менә бunda һез күрәһегез, бәләкәй генә елга, унда икенче балыклар карап торалар, аптырап. Малай дөньяга карап тора, ул аттың өстенә атланган. Балык ничектер йыһанга, мәңгелеккә осып барган ханак итеп эшләр өчен мин өске планда йондызлыктар эшләп куярга тырыштым инде. Әмир агай, һез балык яратасызмы? Әлбәттә яратам. Минеңсә, балыкты иң яраткан кешеләр ул рәссамнар. Менә балык безгә иероглифлар аша килеп иткән борынгы Египет, Мысыр хүрәтләре менән. Борынгы Шумер халкы балыкты күп хүрәтләгән. Кытай халкы балыкты бик күп тапкыр хүрәтләгән. Үзенең графикаларында менә бөек Ци Байши дигән рәссам, уның бик күп хүрәтләре шул балыкка арналган. Бөек рәссамнар Анри Матис, Ян Снейдерс, Пабло Пикассо, Сальвадор Дали һәм күп икенче рәссамнар һәм иҗади кешеләр ошо балыкты үзенең төрле хүрәтләрендә шул балыктың образын сизеп халырга тырышкандар. Балык төшерү кыенмы ул? Бер кыенлыгы ла юк. Эшләп күрәтәйемме әллә? Әйтә. Интернет бер ягай калам менән композицияны табабыз, ошо форматка карата. Балыктың формаһы, кәүдәһенең формаһы, ул овал һәммәк булып тора тиеш. Ул күп балыкларга хас шундый форма. Әгәрәк менә башына акцент яһайбыз, ирене, монда күзен хүрәтләй башлайбыз. Әгәрәк күзен ялтыратайыкмы? Ялтырап торган кояш төшкән тиебез күзенә. Балыктың аркаһында нимәләр менә бу? Йөзгечләре. Дөрес. Уларда бер шулайтып Ümit күргәнем бар, улар аты булалар, evet. Дип эшләп куяк әле. Кырыклар аша. Һәм асталыгының бик кызыклы, уга гына хас булган йөзгесе бар. Балыктың аркасында нимә? Тәңкә. Дөрес әйтәһең. Ул тәңкәләргә эшләп күрсәтәйек. Тәңкәне бит һин дә эшләй алаһың, evet. Эшләп күрәтәһеңме әллә миңа? Яле. Дөрес. Кыюрак итеп эшлә, куркма. Симәкәй игел әйтәләр инде. Һуңгы сәнгать бит ул кыюларда гына үз итә. Мин аны беләм дә инде. Әйт Арслан. Әйе. Ятыш кенә балык килеп сыкты. Әйе, һин бит эшләп беттең дә инде. Балык сырын астым, өстән бурыс төште. Рәхмәт, Әмир агай. Үзеңә рәхмәт. Һуңгы сәнгатьтең серләрен шулай күбрәк итеп асыгыз. Эй, хушлашмай торыгыз, көтеп торыгыз. Балыгым әзер. Хәтта тәмле килеп сыкты. Балык күп булды бүген. Курылганы ла, күрәтелә. Уф, балыкты күргеле килмәй. Биздерде. Яшь рәссамдар, һез балыктан туйдыгызмы? Юк. Ишеттеңме? Һин ял итеп тор яме. Ә мин кармагымды, кылкаламды табам да балыкка китәм. Яшь рәссамдар, игътибар. Күрдегезме? Хәттер шәп балык эләкте. Тик миңа түгел, Канаданың билдәле рәссамы Перри Железкиның кармагына, кылгаләменә эләккән балыктар булар. Төсле хадан балыктары. Әйе, тап шулай. Кoi балыгы хадан балыгының бер төре. Ә беләһегезме? Иң тәүге хадан балыгы бынан 2500 ел элек Кытайда табылган. Адагы Япониядә үрсетелә башлай. Япондар бу балыкты магой дип атай. Ягъни кара хадан балыгы.
Балык Япон халкының иң төп адыгы булгас, хаданды күпләп үрсетәләр бында. Иң тәүге төсле хадандар кои тап Япониялы барлыкка килә. Кои балыгының әлеге көндә икән төре бар. Был балыктың матурлыгы, төстәр сагылыгы рәссамнарны үзенә ялып итә. Терри Жилецкийның иң яраткан балыгы ул кои. Билдәле рәссам Британияның Колумбияһында 1954 елда туган. 19 яшендә үк ул үзен нык хәләтле рәссам итеп таныта. Башка рәссамнар һәм ханлы сәнгатьнең билдәле төрләре белән түгел, ә бөтенләй икенче һүрәтләр эшләү белән аерылып тора ул. Иң башта ул реклама өлкәһендә үзен таныта. Азак иһә балыктарга күсә. Әйе, Терри Жилецкийның һүрәтләрендә балыктар ысын һымак. Ана бит балыктар һүрәттә түгел, әйтерһең дә һауда йөргән һымак. Ысын. Рәссамның осталыгыннан килә бу. Һәм дә күзәтүчән булуыннан. Терри Жилецкий кои балыгын ентекләп өйрәнә. Уга хас бөтен сыйфаттарды ла яхшы белә ул. Шуга ла хәтта шәп һүрәтләр туала инде. Терри Жилецкийның картиналары дөньяның билдәле күргәзмәләрендә урын алган. Вәт. Я, дустым, хәлдәр нисек? Һаудағы балықты көкүк. Балыкты күп ашаганың һиделә. Ни алай тиһең, Симәкәй? Бик акыллы һүзләр һөйләйһең. Ысынлап та балыкта баш мыйын эшләтер өчен әллә күпме файдалы мәддәләр бар. Акыллы сакта кайтырга кирәк. Еңүчене билдәләмәнек бит. Әбьярил балыкчылары, афарин. Еңүгез менән котлайым. Етте, аңлашылды. Хушлашырга вакыт. Дуслар, Симәргә һүрәт ебәрергә онытмагыз. Адресыбыз элеккесе. Ясмәкәй, әйт әле. Эфе калаһы, Гафури урамы 11, Тамыр телеканалы Симәргә. Хушлык!